Исәнмесез турудан туры эфирда Татарстан хәбәрләре, студияда Айгөл Бәдретдинова бүгін программада. Татарстан лагерлары 90%-ка әзер дип белдерделәр. Күпләре ремонттан беренче тапкыр ачыла. Нәрсәгә игътибар итәргә һәм балалар кайларда ял итә алачак, бу хакта Алия Хайретдинова. Гаделлек эзләп Татарстанның Конституция судына кадәр. Алар белмәде. Шушы көнгә кадәр закон кайчан чыкканда. Бүген анда нинди эш каралды? Суд карары турында Руслан. Державин һәйкәленә чәчәкләр, КФУда хукук фәннәренә багышланган түгәрәк өстәлләр. Ул якташыбыз буларак безнең республикага, Казанга, Казан университетына игътибарны юнәлтә. Державин укулары халыкара конференцияның 2нче көне ниләр белән истә калды? Айгөл Бәдретдинова репортажында. Заманча караш, яңа технологияләр, аларны кайсы өлкәдә кулланырга мөмкин? 100 лет назад, когда вот паровая машина была, двигатель внутреннего сгорания появлялся. Хөкүмәт йортында президент катнашында узган чарада Илдар Сафиуллин да булып кайтты. Казанның 175-нче гимназиясендә зыян күргән балаларның 6-сы ДРКБдан өйләренә чыгарылган. Фаҗигадан соңында 18 укучыны алып килгәннәр иде. Хәзер хастаханәдә тагын 6 бала кала. Аларның хәле турында бүген табиблар сөйләде. Хәзерге вакытта ДРКБда 6 бала кала, хәлләре тотрыклы дип бәяләнә, кәефләре яхшы, психологлар белән эш дәвам итә. Балалар дәвалауны кирәкле күләмдә алалар. 5 бала белән 3 өлкән кеше әле дә Мәскәү хастаханәләрендә ята. Табиблар аларның хәле начарланмады, элеккечә тотрыклы дип бәяли. Бер укучы һаман да авыр хәлдә. Татарстанда балаларны кыйнау очраклары буенча соңгы 3 көндә 2нче җинаять эше ачылды. Бүген Татарстанның тикшерү комитеты Менделеевскийда килеп чыккан хәлне тикшерә. Әлеге кадрларны узып баручы хатын-кыз төшергән. Ул нәни баласын җәберләүче ир-атка игътибар итә. Телефонын кабызып, аңа кисәтү ясый. Әлеге мәгълүмат буенча тикшерү комитеты Россия җинаять кодексының 256-нчы маддәсе буенча җинаять эше ачты. Ир балиг булмаган баланы тәрбияләүдә үз вазифаларын тиешенчә башкармаган дип шикләнелә. Ладно, он еще у вас не... Ладно, он еще не... Вон губу в крови. Телефон просто забили. Я сейчас милицию вызову. Әле кичәгенә без Казанда килеп чыккан шундый ук хәл турында сөйләгән идек. Әни кеше урамда кечкенә кызына тибә. Әлеге җинаять эшен Россия тикшерү комитеты рәисе Александр Бастрыкин үз контролына алды. Яршалыда фотографны бакчага фотога төшерергә керткән өчен мөдир процентлар сораган. Телефон аша язышуның эчтәлеген фотограф социаль челтәрдәге сәхифәсенә сала. Бу хәл белән шунда ук Татарстан прокуратурасы кызыксына. Яршалыда әлеге мәгълүматны тикшерә башлыйлар. Шәһәрдә эчке тикшерүдә оештырыла. Бу хәлнең кайсы бакчада килеп чыгуын ачыклыйлар. Нәтиҗәдә Россия хезмәт кодексының ышанычны югалту маддәсе буенча мөдирне эшеннән алалар. Татарстанда авыр тормыш хәлендә калган 11 меңгә якын бала җәй көне сәламәтләндерү лагерьларында бушлай ял итәчәк. Моның өчен республика бюджетыннан 212 миллион сум акча бүленгән. Кайбер чикләүләрнең бетерелүе нәтиҗәсендә балалар Кара диңгез буена да бара алачак, әмма лагерьларда саклык чаралары киресенчә тагын да катгыйлана. Толырак Алия Хайретдинова репортажы. Балаларга ПЦР-тест кирәкми, әмма лагерь хезмәткәрләреннән аны сорыйлар. Быел җәй ял итү учреждениеләрен 75%-ка тутырачаклар. Иң зур игътибар аш-су осталарына юнәлтелә. Марина Потяшина сүзләренә караганда, җәй эчәк инфекцияләре киң таралган чак. Допускается выход персонала лагеря. Быел лагерь хезмәткәрләренә өйләренә кайтып йөрү рөхсәт ителде. Әмма смена башланырга 3 көн кала алар тест тапшырырга тиеш. Тикшерүне атна сайын кабатлау шарт. Тагын бер тәкъдим эшкә алганда коронавирустан прививка ясаткан яисә антитәнчекләр булу турында белешмәле хезмәткәрләргә өстенлек бирү сорала. Быел Татарстан балалары Кара диңгез ярларында да ял итә алачак, әмма шәхси агентлыклар аша юлламалар сатып алучы ата-аналарга аерым таләпләр бар. Прежде чем это организовать. Мондый ялны оештырганчы Роспотребнадзорның республика идарәсенә мөрәҗәгать итәргә кирәк. Чөнки чит төбәккә төркем белән барасыз икән, без аларга алдан хәбәр итәргә тиеш. Барып җиткәч, ашату, коронавирустан саклану чаралары буенча сораулар туырга мөмкин. Җәйге сезонга балалар лагерьлары 90%-ка әзер. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләре 18 учреждениедә 113 кагыйдә бозу очрагын ачыклый. Ни один лагерь не будет функционировать. Янгын куркынычсызлыгы таләпләрен үтәмичә, бер генә лагерьда эшкә керешмәячәк. Татарстанның 1641 лагере 180 меңнән артык баланы кабул итәргә әзер. Яшел Үзән районында Мирас лагеренең ачылуын көтәләр. Бүгенге көндә лагерьлар балаларны кабул итәргә әзерләнә.
Күпләре ремонттан соң беренче тапкыр ачыла. Балалар белән көн буе бергә булачак айдаманнар махсус булар үтте. Ял итүгә тоткан акчаның яртысын кире кайтару мөмкинлеге дә бар. Моның өчен privetmir.ru сайтында теркәлергә кирәк. Алия Хайретдинова, Александр Лобанов, Яңа Гасыр каналы. Казанның Лядов урамындагы 9-нчы йорт халкының эш ятна кайнар сусыз яшәүе турындагы мәгълүматны Казан прокуратурасы тикшерәчәк. 140 гаиләнең ай башыннан бирле суны плитәдә җылытып юынырга мәҗбүр булуы турындагы материалны кичә без Татарстан хәбәрләрендә күрсәткән идек. Май башында бер фатирда газ исе чыкканнан соң монда җылылык казаннарына газ бирүне туктаталар. Тикшерү барышында төтен чыгу юллары таушалуы һәм аларны төзекләндерергә кирәк булуы ачыклана. Әмма моның бәясе әлегә билгесез. Идарәче оешмада белдерүләренчә, акча җитмәгән очракта фатир хуҗалары мәсьәләне үз хисапларына хәл итәргә тиеш булачак. Прокуратура строительного района города Казань в настоящий момент по данному факту проводится проверка. Казанның авиатөзелеш районы прокуратурасы хәзер әлеге фактны тикшерә. Йортның идарәче һәм хезмәт күрсәтүче оешмаларына сораулар җибәрдек. Газ бирү законлы рәвештә туктатылганмы, шуны ачыклыйбыз. Аның нәтиҗәсенә карап кешеләрнең хокукларын яклау өчен прокуратура чара күрәчәк. Бүген Татарстан Конституция суды Бөек Ватан сугышы ветераннарының кызы биргән шикаят буенча карар чыгарды. Мария Викторова әтисенә закон буенча фатир тиеш дип 7 ел дәвамында төрле суд юлларын тапты. Ветеран үлгәннән соң социаль яклау бүлегенә аның әнисе субсидия алу өчен гариза тапшыра. Республика бюджетына фатир өчен акча күчә, әмма шул вакытта әнисе үлеп китә. Торак шартларын яхшыртырга мөмкинлек бирмәүләрен Мария Викторова канун бозу дип саный. Бүген суд кем файдасына төгәлләнде? Руслан Хуснуддинов материалы. Конституционный суд Республики Татарстан в составе председателя Хуснуддинова. Мария Викторова моңа кадәр Казанның Вахитов районы һәм югары судка мөрәҗәгать иткән була. Бүген Конституция суды аның эшен карады. Рассмотрел в открытом судебном заседании дело о проверке конституционности. Мария Викторованың әтиәнисе Мамадыш районы Никифорова авылында яшәгәннәр, әтисе Бөек Ватан сугышында катнашкан. Әти кайтты, сугыш инвалиды 19 яшьтән дә бирелгәне дашол. 19 яшьтән сукыр калган кеше. Әтисе 1995 елда үлеп китә, 2010 елда ветераннарны торак белән тәэмин итү программасы тормышка ашырыла башлый. Канун буенча бабайның 92 яшьлек тыл хатыны торак шартларын яхшыртырга хокуклы. Ул 26 февральдә районның социаль яклау бүлегенә гариза яза, 31 мартта федераль бюджеттан акча республикага күчерелә. Ләкин бер көннән Марияның әнисе үлеп китә, һәм торак шартларын яхшыртырга мохтаҗ кешеләр исемлегеннән алалар. Несправедливо, конечно. Ничек аласы килмәсен инде. Ул бит сугыш күргән кеше тоже. Мария Викторова исемлектән алуны канун бозу дип саный. Шунлыктан ул Татарстанның Конституция судына мөрәҗәгать итә. Признать абзац 2 пункта 14 положения о предоставлении субсидий на приобретение жилья за счет субвенции, соответствующим Конституции Республики Татарстан. Конституция суды хәбәр иткәнчә, закон буенча торакка мохтаҗ кеше үлгән очракта ул әлеге исемлектән алына. Канунның әлеге пункты Татарстан министрлар кабинеты нигезләмәсендә язылган һәм Конституциягә туры килә дип таныла. Мария Викторова моның белән килешмәй, ул хукукын яклар өчен Европа судына бармакчы. Руслан Хуснуддинов, Ленар Хуҗиәхмәтов, Яңа Гасыр каналы. Бүген Росреестрның Татарстан идарәсе хезмәткәрләре Бөек Ватан сугышы музеена һәм милли китапханәгә геройлар исемнәре картада дигән китап бүләк итте. Аның бер кушымтасы Лаеш районында туып үскән каһарман якташыбыз Рустик Вороновка багышланган. Аны 1936 елда Ирак көнчыгышка җибәрәләр. Ул чакта Курил утрауларын Япония кораллы көчләреннән азат итәргә туры килә. Рустик Вороновка махсус штаб төзергә һәм хәрби хәрәкәт өчен хисаплар әзерләүне йөклиләр. Аларның командасы бу вазифаны кыска вакыт эчендә җиренә җиткереп үти. Операциянең уңышлы килеп чыгуына ирешәләр. Безнең якташыбыз хөрмәтенә Курил утрауларындагы бер утрауга хәзер Рустик Воронов исеме бирелгән. Китап 5000 данәдә бастырылган, 4-сен безнең республикага бүләк итәләр. Берсе Лаеш районы музеена тапшырылачак. Уникальность этого издания. Бу китапның үзенчәлеге шунда, ул атлас кебек эшләнгән, бер битендә сугышта катнашкан геройлар турында мәгълүмат тупланган, икенчесендә аларның исеме белән аталган урыннар күрсәтелә. Россия хөкүмәте карары белән илебезнең шундый 38 каһарманы китапка кертелгән. Не всегда населенные пункты. Без күп очракта кечкенә шәһәр, зур булмаган тау, утрау атамаларның каян килеп чыкканын белмибез. Бу китапны укып, тагын нинди җирләргә геройлар исеме бирелгәнен белергә мөмкин.
Башкаланың Урицкий һәм Клара Цеткин урамындагы шатындагы территориядә коммерция биналары һәм күп фатирлы торак йорт төзеләчәк. Бүген Бишбалта бистәсендәге элекеге сантехприбор заводы тирә-ягын төзекләндерү хакында хөкүмәт йортында фикер алыштылар. Тарихи җирлекләрдә шәһәр төзелеше мәсьәләләре буенча комиссия утырышы президент Рөстәм Миңнеханов катнашында уза. Бишбалта бистәсендә шулай ук балалар бакчасы һәм мәктәп барлыкка килергә тиеш. Утырышта Казан, Зия, Мамадыштагы тарихи җирлекләрдә 15 яңа объект төзелеше проектын карадылар. Алар якын тирәдәге архитектурага туры килергә, материаллары һәм төсләре буенча тарихлыгын сакларга тиеш. Кайбер проектлар буенча сораулар бар, аларны президент төзелеш булачак урыннарга чыгып карарга тәкъдим итте. Сез Татарстан хәбәрләре тапшыруының төп чыгарылышын карыйсыз алдагы минутларда. Республикада туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елын үткәрү буенча эш төркеменең күчмә киңәшмәсе Чаллыда узды. Милләтне саклап калырга кирәк. Шулай. Телне, гореф-гадәтләрне, милли киемнәрне. Бу хакта тулырак Илшат Әюпов. График дизайн буенча яңа һөнәр үзләштерәләр. Теләгем бар, саморазвитие белән шөгыльләнергә. Быел демография илкүләм проекты буенча ничә кешене укытачаклар? Шулпан Касыймова белеште. Быелның 3 айында Татарстанда чыгарылган нефть күләме 8 миллион тоннадан артып киткән. Шуның 1 миллион 700 мең тоннасын кече нефть оешмалары чыгара. Бу хакта бүген президент Рөстәм Миңнеханов кече нефть компанияләре эшчәнлегенә багышланган утырышта хәбәр итте. Дөньяның нефть базарындагы хәлгә бәйле рәвештә апрельдә ОПЕК+ килешүе буенча чикләүләрне киметү турында карар кабул ителгән иде. Шуңа майдан алып июнь аена кадәр нефть чыгару күләме арттырыла, диде президент. Шулай ук Рөстәм Миңнеханов беренче кварталда җитештерү сәнәгате нәтиҗәләренә тукталды. По итогам первого квартала текущего года в республике отмечено снижение основных макроэкономических показателей. Объем промышленного производства составил 821 миллиард рублей. Индекс промышленного производства 97,70. Конечно, нефтяная промышленность занимает существенную долю в нашей экономике. И, конечно, это отражается на наших показателях. Татарстан Россиядә беренчеләрдән булып водород ягулыгына күчә башларга мөмкин. Моның өчен чимал җитәрлек. Бүген Татнефтехиминвест холдинг утырышында шул хакта фикер алыштылар. Анда Рөстәм Миңнеханов та катнашты. Россиянең төрле төбәкләреннән килгән компания вәкилләре заманча технологияләр тәкъдим итте. Хөкүмәт йортында узган утырышта Илдар Сафиуллин да булып кайтты. Мәскәүдән килгән вәкил водород ягулыгын куллану усулларын тәкъдим итә. Республика илдә беренчеләрдән булып бу юнәлештә эшкә керешергә мөмкин. Моның өчен чимал җитәрлек, ул табигый газдан алына. Мы можем этот водород использовать. Водородны төрлечә кулланырга мөмкин. Мисал өчен Таифта электр энергиясе яки җылылык булдыру өчен. Моннан тыш республикада илдә беренчеләрдән булып электр транспорт өчен ягулык салу станциясе челтәре төзергә мөмкин. Он же нуждается в зарядке, то зарядные станции потребляют электроэнергию. Электроэнергию мы производим из газа. Юл салуның да яңа усулы бар. Воронеждан килгән белгеч фикеренчә, моның өчен асфальт астына вак таш салып калдырырга кирәкми. Чыгымнар да аз, тиз дә эшләнә. Можно сказать, держит дорогу в стабильном состоянии. Йөк машиналары йөрү нәтиҗәсендә вак ташлар селкенә, уала һәм тотрыклылыгын югалта. Нигезе нык булмагач, асфальт ватыла башлый, ә безнең технология ышанычлы. Президент юл салуның бу алымын үзебездә сынап карарга тәкъдим итте. Сегодня в стране очень много планов стройки дорог. Давайте вместе с вами отработаем. Значит, М12 у нас идет. Чираттагы чыгыш цифрлы паспорт турында оешмаларда җиһазларны җитештергәндә электрон журнал кулланырга мөмкин. Һәр нәрсә төгәл һәм тиз эшләнә. Танека һәм башка зур оешмалар белән хезмәттәшлек итәргә җыйналар. Для того, чтобы оперативно находить... Ул икътисади яктан файдалы, бу инде исбатланган. Безнең белән эшләүче оешмалар бар. Элек архивны эзләргә 1 көн кирәк булса, хәзер безнең программа ярдәмендә 5 минут җитә. Электрон мәгълүматны саклау бүгенге көндә төп сорауларның берсе. Бу хакта һәркем уйланырга тиеш. Причина та же. Без базадагы мәгълүматларны саклау өчен үзебезнең программаны тәкъдим итәбез. Анда хәтта 0,1% мәгълүматны да урлау куркынычы калмый. На самом деле тема безопасности, она очень важна. Бүген хөкүмәт йортында тәкъдим ителгән технологиялар белгечләр тарафыннан җентекләп өйрәнеләчәк һәм киләчәктә республика үсешенә файда китерергә мөмкин. Илдар Сафиуллин, Александр Лобанов, Яңа гасыр каналы. Якташыбыз Гавриил Державин һәйкәленә чәчәкләр, хукук тармагында эшләүчеләр өчен фәнни лекцияләр. Бүген Башкалада Державин укулары халыкара конференциясенең пленар утырышы узды. Аны Казан Федераль университетының императорлар залында Татарстан президенты ачып җибәрә. Законнарны тагын да камилләштерү өчен нәрсәләргә игътибар бирергә кирәк? Халыкара чарада катнашучы юристлар, студентлар һәм дәүләт эшлеклеләре фикере алдагы материалда.
Державин укуларының икенче көне Лятской бакчасында якташыбыз һәйкәленә чәчәкләр салудан башланды. Быел халыкара конференция 16-нчы мәртәбә һәм 6-нчы тапкыр Казанда уза. Казан федераль университетының императорлар залында исә пленар утырышны Татарстан президенты ачып җибәрә. Державин укулары фәнни эшчәнлеккә зур этәргеч булачак, ди Рөстәм Миңнеханов сәламләү сүзендә. Реализуемые в республике крупные инвестиционные проекты задают высокий уровень жизни. Большую роль в этом, несомненно, играет наука, право творческая и правоприменительная деятельность, укрепление законности и правопорядка. Казанга Россиянең төрле шәһәр һәм төбәкләреннән 500 делегат килде. Чит ил юристлары һәм хокук белгечләре конференциягә онлайн кушыла. Алар суд системасының цифрлашуы, гражданнарның куркынычсызлык мәсьәләләре һәм пандемия сәбәпле үзгәрешләр таләп иткән хокукый нормалар хакында фикер алышты. Предложить конкретные. Коронавирус төрле тармакларга салган зыянны бетерерлек фәнни яктан нигезләнгән түгел карарлар тәкъдим итәргә кирәк. Киләчәктә төрле хәвефләргә каршы торырлык хокукый актлар булдыру мөһим. Если это вопросы безопасности. Гражданнарның куркынычсызлык мәсьәләләренә килгәндә, Росгвардияның төрле дәүләт һәм муниципаль оешмаларын саклауына игътибарны тагын да юнәлтергә кирәк. Шәхсән үземне Державин укуларында җинаятьләр турындагы кануннар һәм экстремизмга каршы тору чаралары кызыксындыра. Кунаклар бик күп килде, читтән бар кунаклар Германиядән, бар кунаклар Америкадан. Бу конференция бик кызыклы һәм файдалы. Бу фән өчен иң мөһим шара. Год родных языков и народного единства мы вновь обращаемся к трудам нашего великого земляка. Дәүләт эшлеклесе юстиция министры генерал-прокурор Гавриил Державин иҗаты күп кырлы һәм бүген дә әһәмиятле, ди Казан федераль университеты ректоры. Ул халыкның милли йөзен саклауга зур игътибар биргән. ТАССРның 100 еллыгына бәйләп Державин иҗатына быел аерым лекцияләр багышлана. Ул якташыбыз буларак безнең республикага, Казанга, Казан университетына, татар әдәбиятына игътибарны юнәлтә. Державин укулары кысаларында барлыгы 6 секция һәм 8 түгәрәк өстәл планлаштырылган. Алар Казан федераль университетының төрле биналарында оештырыла. Барлыгы 500 доклад тыңланыр дип көтелә. Иртәгә исә шушында ук Казан федераль университетының императорлар залында халыкара конференциядәге чыгышларга нәтиҗә ясап ябылу тантанасы узачак. Айгөл Бәдретдинова, Марат Зайдуллин, Яңа гасыр каналы. Бердәм Россиядән дәүләт думасына сайлауга кандидатларны билгеләү өчен алдан тавыш бирү дәвам итә. Бүген праймеризның 2нче көне. Тавыш бирү барышында партиянең төбәк бүлегендә мөрәҗәгатьләр һәм килеп чыккан хәлләр буенча махсус үзәк эшли. Иртәнге 8-дән кичке 8-гә кадәр кайнар линия телефонына килгән сорауларга җавап бирәләр. Алар әлегә онлайн тавыш бирү тәртибенә кагыла. Ул Бердәм Россия партиясенең алдан тавыш бирү сайтында бара. Анда теркәлгәннәр тавыш бирәсем килә төймәсенә басып, тамга куя, раслау төймәсенә баса. Праймеризның 1нче көнендә ил буенча 1 миллионнан артык кеше тавыш биргән булса, шуларның 30 меңе Татарстанда. Әлеге үзәк алдан тавыш бирү тәмамланып, нәтиҗәләре игълан ителгәнчә эшләячәк. 30 май көнне Татарстан буенча 557 участокка килеп тавыш биреп булачак. 30 май көнне безнең очный участоклар ачыла. Бигрәк тә алык кешеләргә мөһим инде. Алар бит инде үз аяклары белән матур иттереп, элеккегечә бәйрәмчә шул избирательный участокларга килеп, үзләренең тавышларын бирергә өйрәнгәннәр. Шуңа күрә андый мөмкинлек тә тудырылган. Безнең Татарстанда бөтен ил буенча түгел ул. Бездә шундый мөмкинлек бар. Яршаллы Түбән Кама шәһәрләре мәктәпләрендә ана теле укытуны аерым контрольгә алырга кирәк. Эш шунда ки, монда әлегә 13-16% бала гына туган тел буларак татар телен сайлаган. Әлеге мәсьәләне бүген Яршаллыда туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елын үткәрү буенча эшче төркемнең күчмә утырышында күтәрделәр. Ул вице-премьер Васил Шәйхразиев җитәкчелегендә уза. Милли мәгариф, туган телдә тәрбия бирү мәсьәләләре турында фикер алыштылар. Ни өчен әлеге ике шәһәрдә ата-аналар туган телне инкар итә? Хәлне үзгәртер өчен нинди чара күрергә җыйналар? Шурашуда яңгыраган фикерләрне Илшат Аюпов тыңлады. Яршаллыда 84 милләт вәкиле яши. Шәһәрнең халыклар дуслыгы йортында 22 милли җәмгыять эшләп килә. Татарлар, руслардан кала сан буенча 3нче урында чуашлар. Алар 13 меңнән артык. Милли тормышлары турында Васил Шәйхразиевка сөйлиләр. Ансамбль народный чувашский ансамбль. Безнең иҗат төркеме инде 30 еллап эшли. Хәзер анда 27 кеше йөри. Балалар коллективы бездә бар. Биредә күбәләкне дә маври телендә җырлыйлар. Һәр халык үз гырыф гадәтен саклап яшәргә тырыша.
Менә без башкорт җәмгыятендә кунакта биредә алар нәкъ туган якларындагы кебек аралашалар, мәдәният, сәнгать турында сөйләшәләр, милли ризыклардан авыз итәләр һәм иң мөһиме туган телләрендә аралашалар. Туган илкәй, туган йөрем, ниндәй матур исем бит ул. Газиз әсәй, атай кеүек, һәрсәк изге йөрәм бит ул. Халыклар дуслыгы йортында якшәмбе мәктәпләре бар, монда башкорт класслары да эшли. 15 бала йөри. Алар бер ни генә түгел, бер башкорт телен генә түгел, безнең ул Раза Мусина тагында инглиз телендә укыткан, укытучысы һәм бер башкорт телен һәм инглиз телен бергә өйрәнәләр. Күчмә киңәшмәдә балалар бакчаларында, мәктәпләрдә туган телләрне укытканда килеп чыккан мәсьәләләр, милли төрлелекне саклау турында сүз бара. Яршаллы белән Түбән Кама җитәкчелеге чыгышыннан бу ике шәһәрдә мәктәптә туган телләрне сайлаучыларның аз булуы ачыклана. Автокалада хәзер 11 татар мәктәбе бар. Әлеге киңәшмә узган 2нче татар гимназиясендә мәсәлән 6нчы сыйныфка кадәр татарча укыйлар. Тик гомумән алганда Чаллыда 16, Түбән Камада 13% бала гына татарча укый. Моның сәбәбен ата-аналарның каршы булуы белән аңлаталар. Шулай ук туган телдә белем бирүне һәр яклап алып барырга кирәклеге ассызыклана. Для нас они параллельно идут. Это образовательная часть. Мәктәпкәчә һәм мәктәптә белем бирү, шулай ук мәдәният параллель барырга тиеш. Шул вакытта гына яшь буны милли рухта тәрбияләп булачак. Түбән Кама һәм Чаллы мәктәпләрендә ана телендә белем бирүче сыйныфлар ачуны аерым контрольгә алырга дигән карар кабул ителде. Бу күрсәткечләр яңа уку елы башлангыч тагын бер тикшереләчәк. Яршалыдан Илшат Әйүпов, Рамил Зәкиев, Яңа Гасыр каналы. Казан театрларын яңарта башлыйлар. Ремонт вакытында Камал театр артистлары кайда чыгыш ясаячак? Бу хактагы материалны Реальное время сайтынан укый аласыз. Бүген Казанда демография ил күләм проекты буенча 2нче төркемне укыта башладылар. Алар график дизайн белгечлеген үзләштерәчәк. Россиядә WorldSkills компетенциясе буенча белем бирү әле беренче тапкыр башкарыла. Техник белемне 38 уку йортында алып булачак. Беренче төркем үз эшен 11 майда башлаган иде. Алар бухгалтерлык эше буенча махсуслаша. Әлеге курслар федераль акчалар хисабына алып барыла. Бу мөмкинлектән кемнәр файдалана ала һәм моның өчен кая мөрәҗәгать итәргә? Чулпан Касыймова белеп кайтты. Алия Гайфуллина 2 бала анасы, икенчесенә әле 1 яшьтә 3 ай гына декретта утыра. Сабыйын караучы булгач, икенче һөнәр үзләштерергә теләгән. Үзем банкта эшләгәч, декретта булганда икенче профессияне белергә теләдем. Венера Әбелхайрова кечкенәдән график дизайн белән шөгыльләнергә теләгән. Әлеге хыялын ул декретта утырганда тормышка ашырга була. Тиздән баласына 3 яшь тулачак. Эшкә чыкканчы әлеге өлкәдә белем алырга мөмкинлек бар ди. Минем балаларым үсеп килә. Мин киләчәктә аларга бу белемнәрне тапшырмакчы булам. Миңа бик ошап китсә, тырышып укысам, бәлки икенче һөнәрем булып, шул графический дизайн буенча киләчәгемне күрәм. График дизайн белгечлеге буенча төркемдә 17 кеше укыячак. 3 ай дәвамында атнага 5 тапкыр. Күбесе декретта утыручы аналар. Бүген кайберләре балалары белән килгән. Үзләре белем туплаган вакытта сабыйларын ирләре карап торачак диләр. Женщина должна развиваться. Хатын-кыз өйдә утырганда да күңеленә ошаган эш белән шөгыльләнә алырга тиеш дип уйлыйм. Мин бала белән утырырга әзер. Әлеге белгечлеккә әле беренче тапкыр гына укыталар. Исемлектә тагын шундый 65 һөнәр бар. Техник белемне бирергә республиканың 38 уку йорты ризалык белдергән. Топ-5 специальность буенча лабораторный химический анализ беренче урында. 2 кеше язылды инде һәр шул специальность буенча укырга. Графический дизайн, веб-дизайн, интернет-маркетинг һәм эстетическая косметология. Я желаю хорошей учебы. Кызларга бүген республиканың социаль яклау министры үз фатихасын бирде. Укыту демография ил күләм проекты буенча тормышка ашырыла. Курсларны декрет ялында утыручы аналар, эшсезләр һәм 50 яшьтән узган өлкәннәр узала. Быел шундый 4000-нан артык кешене укытырга планлаштыралар. Моның өчен федераль бюджеттан 245 миллион сум акча бүлеп бирелгән. Төп максат бу укуның ул эш белән тәэмин итү. Кем укырга башлый, алар эш бирүче белән һәм укыту оешмасы белән гариза төзиләр. Менә бу укытуның узганнан соң эшкә урнашырга. Республикада төркемнәр туплау дәвам итә. Яңа һөнәр үзләштерергә теләүчеләр Работа в России порталында гариза тутырала. Шулай ук мәшгульлек үзәкләренә мөрәҗәгать итәргә мөмкин. Шулпан Касыймова, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы. Әлеге шундый яңалыклар иде, кичләрегез матур үтсен, исән имин булыгыз. Анам теле, телләр теле, милләтемнең бердән бире. Син булганда без дә исән, син булганга без дә тере. Фәнис Яруллин.
Кайчандыр доллар 30 сум турайды, биткоин 2 сум ярым. Без йоклап утырдык. Хәзер үкенәбез. Йокламагыз, мөмкинлегегезне тотыгыз. Акбарс домнан фатирларны 2,55% ипотека белән сатып алыгыз. Спустя 2 года крупнейшая распродажа товаров «Любимая Индия» снова в Казани. С 28 мая по 6 июня. Дворец спорта. Московская, 1. Сегодня шеф довольный, потому что Сбермаркет за час привез продукты из метро. Отлично приготовил. Отлично заказал доставку. Компания Luidor, официальный дилер Chery, представляет большой выбор смарт-кроссоверов Tiggo 7 Pro в наличии с максимальной выгодой и подарками в честь открытия. Технологичный комфорт в каждом дюйме, дистанционный запуск, бесключевой доступ, матричная светодиодная оптика, круговые камеры обзора, кожаный салон и 5 звезд безопасности рейтинга CNCAP. Выбирай Chery, выбирай Luidor. 18+. Не оферта. Подробности на сайте и по телефону 8 800 2002 402. Жить лучше – это искать возможности для большего. Это до 2 миллионов рублей под 6,9%. Акбарсбанк. Живите лучше. 6 июньнән 11-нә кадәр Наурыз театр фестивале Казанда төрки дөньяның иң яхшы спектакльләрен тәкъдим итә. Казанның төрле сәхнәләрендә Казахстан, Кыргызстан, Төркмәнстан, Үзбәкстан, Таҗикстан һәм Россия театрлары чыгыш ясый. Билетлар сатуда 12 яшьтән өлкәннәр өчен. Данила Мастер. Установка за полцены. 202 38 32. Күңел берлән сиям бәхтен татарның. Күрергә җанлылык вакытын татарның. Татар бәхете өчен мин җан атармын. Татар бит мин. Үзем дә шын татармын. Габдулла Тукай. Исәнмесез, эфирда һава торышы чыгарылышы. Иңлек сезнең игътибарыгызга кыска гына мәгълүмат. Ремонт яки техникалар планлаштырасызмы? Тиз арада акча кирәкме? Акбарсбанктан төрле максатларга акчалата кредитка гаризаны онлайн биреп, 5 минут эчендә җавап алыгыз. Жить лучше – это искать возможности для большего. Это до 2 миллионов рублей под 6,9%. Акбарсбанк. Живите лучше. Сезонлы аллергия яз һәм җәй җитү шатлыгын бетерергә мөмкин. Европа препараты Благир 3 аллергиядан котылырга ярдәм итә. Благир тимәсе авызда бик тиз эреп бетә һәм аллергияның төп билгеләре булган томау төшү, күздән яшь агу, шешенү һәм кычытынуны бетерә. Сихәте 1 тәүлек буена җитә. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк көнчыгыш, Бөгелмә, Баулы, Азнакайда аяз көн көтелә. Республикабызда атмосфера фронты һәм циклон тәэсирендә төнлә бераз яңгыр явачак, ә менә көндез явым-төшемнәр юк диярлек. Көн бераз сүрелә, төньяк көнчыгышта 20 градус җыла. Татарстанның төньягы Әгерҗе, Минзәлә, Менделеевста иртән дә, көндез дә аяз һәм кояшлы булачак. Алда көннәрдә температураның үзгәреп тору күзәтелә, шулай да һава шартлары уңай саклана. Төньяк көнбатыш Арча, Кукмара, Балтачта төштән соң кояшлы көн көтелә. Җил төньяктан уртача тизлектә исә. Көньяк көнбатыш Болгар, Буа, Чепрәлдә кояшлы, җылы һәм явым-төшемнәрсез булачак. Татарстанның үзәк районнары Чистай, Әлмәт, Мамадышта көндез бераз болытлар күренгәләсә дә, кичкә аяза 21 градус. Яхшы көн, яхшы кәефтән, яхшы кәеф мотор уйлардан башлана ди акыл ияләре. Сезнең игътибарыгызга тагын бер файдалы мәгълүмат. Иннополистан фатир алырга телисезме? Хәзер бу мөмкин хәл. Кирдә яши башла форматындагы фатирлар 3 миллион 950 меңнән башлап. Ашыгыч чөнки квартирлар 30дан азрак кына калган. Белешмәләр өчен телефон 500 56 59. Тракомплексның сайты jkunicum.ru. Готовые квартиры в Иннополисе от 3 миллионов 950 тысяч рублей. Заезжай и живи. Мебель и бытовая техника в подарок. Осталось меньше 30 квартир. Подробности на сайте jkunicum.ru и по телефону 556 59. Успей купить квартиру в самом инновационном городе России. Санче Кытай традицион медицинасының хәзинәсе. Энергия бирә, иммунитетны ныгыта, йокы сыйфатын яхшырта, хәл кертә, органлыкны бетерә. Санче сәламәтлек һәм озын гомер чыганага. Формлен даруханәләреннән сорагыз.
Казанда көн кояшлы булачак 23 градус жылы. Төньяк көнбатыштан уртача тизлектә җил. Атмосфера басымы теркемеш баганасының 757 мм тәшкил итә, һаваның чагыштырмача дымлылыгы 43%. Җирнең магнит кары тыныч. Бүгенгә менә шулар. Сау булыгыз.